Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшырыбызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телибез. Бүген чәршәмбе, димәк эфирда иң халыкчан тапшыру уйнагыз гармуннар тапшыруы. Иркенләп утырыгыз, сәяхәтебезне башлыйбыз. Хайырлы көн Татарстан! Біз Қозанан 1000 шақырым ераклыкта, Екатеринбург шәһәрендә. Әйе, без тарихи урында, нәкъ биредә Европа һәм Азия шигуза. Монда Европа, Монда Азия. һәм нәкъ шушы тарихи урында үзебезнең гармун тавышларын яңгыратабыз. Киттек, егетләр! Гармуннар! Уйнагыз гармуннар! Екатеринбург шәһәренә килеп җитү белән без туп-туры Татарстан Республикасының Урал төбәгендәге даими вәкиллегенә юл тоттык. Төзекләндерү эшләреннән соң бу матур бина агымдагы елның гыйнвар аенда ачылды. Ә йортның тарихына күз салсак, ул 1895 елда Екатеринбургта танылган байлар, меценатлар, татар-мөселман тормышында даими ярдәм итеп торган Камалетдин, Зәйнетдин һәм Кашафетдин Агафуровлар төзегән йорт. Татарстан Республикасының Урал төбәгендәге даими вәкиллегенең төп максаты Татарстанның бөтен өлкәләрен дә Урал төбәгендә таныту. Татарстан белән ике арада үзара мөнәсәбәтләрне үстерү һәм әлбәттә төбәктә яшәүче үзешчән гармунчыларның да яраткан очрашу урыны ул даими вәкиллек. Фәрит Әхмәтов Свердловск өлкәсенең оста гармунчысы. Гармунда уйнау бәйгеләрендә катнашып, гел беренче урыннарны яулап килә. Үзе ул гомере буе кранчы булып эшләгән. Тамашачылар, сәяхәтебезне без Урал төбәгендә Татарстан Республикасының даими вәкиле Хайдар Гыйфановның хәер фатихасыннан башлыйбыз. Хайдар абый, исәнмесез? Исәнмесез, хөрмәтле якташлар, тамашачылар. Сезне Урал җирендә күрүебезгә бик шатбыз. Урал җире ул читтәге әллә кая урнашкан җир түгел. Ул безнең татар җире, татарлар гомер буе яшәгән. Шуңа күрә без яшәп кенә калмыйбыз, иҗат та итәбез, белем дә алабыз. Гомумән үзебезнең җир дип шын аяк терәп сөйләшә алабыз. Хайдар абый, безнең тапшыруыбызның исеме битендә уйнагыз гармуннар. Менә шуңа шундый сорау. Уралда ничек гармунчылар белән бармы алар? Аллаһка шөкер, Уралда бит инде без әйттек, төп җир яшәү җире булгач, без килмешәкләр булмагач, монда 43 татар авылы, Аллаһка шөкер, һәм электән килгән бит инде ул һәрбер авылда бер генә булса да гармунчы булырга тиеш. Шуңа күрә якын исәп белән бер 40-50 гармунчыбыз Аллаһка шөкер бар. Без аларны караштырып, үстереп торабыз. Шуңа күрә ел сайын инде 2004 елдан башлап безнең Урал Сандугач исемле җыр һәм музыка фестивале, татар фестивале узып бара. Бигрәк тә рәхмәтлебез Татарстанга, чөнки ел сайын безнең мәртәбәле жюри әгъзалары килеп, ничектер өйрәтеп, мастер-класслар куеп, ул инде үзе уйнады да, нәрсәдер приз алды да кайтып китте дигән сүз генә түгел. Алар үзара мөгалләмә корып, аралашып, берсен-берсе үстереп, һәм әлбәттә төрле интернет чараларының булуы, хәзер инде мин чагыштыра алам, мәсәлән, бер 15-20 ел элек бөтенләй чарасызлык иде, нидер
Чөнки бары тик кассетты магнитофоннарны гына тыңлап яки пластинкаларда, винилда. Хәзер инде бөтен мөмкинлекләр бар. Телевидениеда да бар, интернет чаралары да. Шуңа күрә сезнең тапшыруыгызда бик матур иттереп карап киләбез. YouTube каналларында, шулай ук ВКонтакте. Шуңа күрә үсәргә язсын сезгә, Аллага тапшырып, Урал гына булмасын, Себердә булсын, Ерак Көнчыгышта булсын. Гомумән безнең татар кайда гына яшәми һәм аның баяны һәм гармоны кайда гына яңгырамый. Шуңа күрә без рәхәтләнеп сезне кабул итәргә ризабыз һәм бик шатбыз. Бик зур рәхмәт чынлап безнең тапшыруыбызның бит инде шигаре дә шулай. Гармун татарны берләштерә. Әлбәттә. Әлбәттә. Гармун татарның җаны да дип әйтәбез әле без. Менә мин үзем инде борынгы заман кешесе буларак безнең элек әнкәйләр, әткәйләр заманында мәҗлесләр үтәдер һәм анда гармончының булуы иң төп шартларының берсе. Ул да булса, җырлый белсә дә, белмәсә дә, бөтен авыл җыелып, анда 40 кешеме, 50 кешеме, нидер матур берәр көйне ах дип куйса да, бергә җырлаган кебек, ул менә шул берләшеп утыруның bir күренеше бит инде. Ягъни ул авылны берләштерә. Авыл берләшкәч инде район да берләшә, район берләшкәч ил дә берләшә. Шуннан да без сезнең шигарыгыз бик дөрес, татарны берләштерүче факторларның берсе ул да булса гармон. Әле ансы гына түгел, музыканың гомумән битендә кайбер кеше әйтә милләте бар, кайбер кеше әйтә милләте юк дип. Бик татар телен аңлап бетермәгән кешеләргә, мәсәлән, музыка өлкәсендә ул җиңелрәк, чөнки алар шул ук алмагачларын булсынмы, бала мишкиннарнымы, алар барыбер көйне аңлый, көйне шыңшып булса да утыра, телен белмәсә дә. Ул бит шул ук татарлыкка килү дигән сүз. Шуңа күрә мин бик рәхмәтлемен. Гомумән гармонга, баянга һәм чыннан да ул берләштерә торган бер фактор. Искиткеч матур сүзләр. Һәм инде хәерле сәгатьтә дип сәяхәтебезне башлыйбыз. Әйдәгез, хәерле сәгатьтә безнең һәрчә карап үтегез безнең табигатьләрне, Екатеринбургның үзен, гомумән аның шахталары бар, заводлары бик күп, кешеләре алтын кебек. Шуңа күрә Уралдан сез канәгать кайтып китерсез дип ышанып калабыз. Рәхим итегез. Амин, шулай булсын. Сезгә бик зур рәхмәт. Менә шундый матур концертны безгә күрсәттегез дә, рәхәтләнеп, җырлашып, бергәләшеп, җырлап утырдык бит инде. Сезгә бөтен җирдә шулай кул чабалардыр инде, әйме? Бөтен җирдә шулай кул сабалар, яратып, көтеп, шулай итеп, хөрмәт итеп каршы алалар. Сез монда Екатеринбургта бөтен мәҗлесләрдә, бөтен менә концертларда катнашасыз инде. Катнашабыз, бөтен концертларда, сабан туйларда катнашабыз. Безнең булган җирләр күп. Әйе. Менә мин беләм бит инде, сез Башкортстан егете. Башкортстан егете. Әйе, монда Свердловскига ничек эләктегез? Минең тормыш иптәшем Свердловск өлкәсе Полевской каласыннан. Шул мәхәббәт инде. Мәхәббәт алып килде. Мин бит авылда беренче малай идем. Авылга кунак кызып итеп кайта иде безгә. Кунакка каршы алып, шулай итеп без кичләрен гармонда уйнарбыз инде, костюрга менәс, костюр ягайдык. Нинди гадәтләр борынгы. Бу менә гармонга мәхәббәт кайчан уянды ул сезнең? Кайдан уянды ул сезнең? Теге бала чактамы, әле күптән түгел генәме? Беләсез моны, бу яшьтән килә, бала чактан. Бала чактан менә инәй, әтәй өйдә шундый уйнаса, өйдә гармон булса, шул сакта
балалар да алып аны уйнарга тырыша. Мен шуңа яшьтән әтәй күрмәгәндә, инәй күрмәгәндә алар бит ватыла дип уйлай гармонны. Алып уйнайсың, шунда сыйкылтасың. Кашып кына. Шуннан әзрәк өйрәнә башлагас, ул килеп чыга башлай ноталары. Ну, инәй әтәй алар тыңлай да еләп бетә, шуна моншага куалар. Моншада уйна дип. Шунда моншага. Анда барып уйнаганда булды. Ну, безнең дөрес әйткәндә инде ярты гармунчылар шул инде авылларда шул моншада уйнап өйрәнделәр инде. Элек бит гармонда һәрбер кешегә элекмәйде. Ул әзрәк теге байрак кешеләр аларга тырыша иде инде. Шуңа без үскәндә без шул авылларда киске шакларда шундай яңгыратып, шундай моң гармон шул без шаккатып бер шакта капыга басып, карап кала идек. Яшьләр уза шулай. Менә сез ничек дип уйлыйсыз? Менә бу гармон кире алга кайтамы икән? Менә без яңадан менә шул кич белән авылга, теге урамга чыгып, гармон моңнарын ишетә алабызмы? Мин уйлыйм, все-таки кайта дип. Кайта чөнки аны әгәр дә кешесе юк, гармон уйнарга. Ул бер кайсында кайтмай, әгәр дә бар икән, кешесе уйный торган. Әлбәттә кайта. Кайта, авылга кайткач та мен гармонда уйнарга тырышам. Гармон ул бер кайсында югалып калмай ул. Батыр рухлы кешеләр. Махсус хәрби операциядә катнашучы батыр егетләребездә сугышчан рух күтәрү ул гармон телләренә төшә. Кадерле тамашачылар, таныш булыгыз. Минем янәшәмдә Хәниф абый Зәйнуллин. Ул безнең Екатеринбург шәһәрендә яши. Ә күптән түгел ул Луганский шәһәренә барып, безнең батыр егетләребездә сугышчан рухны нәкъ менә гармон белән күтәреп кайткан. 2 атна дәвамында концерт куйганнар. Шулай бит, Хәниф абый. Хәниф абый, менә шушы истәлекләр белән уртаклашып китегез әле. Нәрсә этәрде сезне анда барырга? Ни өчен анда бардыгыз? Мергә шалтырдылар, менә представительство национальной культурной автономии татар бездән. Председатель бар, менә гармончик кирәк, анда передовой уйнарга барасыз, мен барам. Сразу жди, шалтыратырлар диделәр. Менә шалтыраттылар, да, җыенып киттек. Ну, через дворец офицеров, дом офицеров, как бы окружной дом офицеров, алар самолет белән, военный самолет белән да киттек. Мен дә бер үзем генә түгел, без 6 кеше, но мин как бы гармончы булып, үзе сам по себе үзем генә булдым. Һәм шушы батырлыгыгыз өчен сез хәтта махсус медаль белән дә бүләкләнгәнсез. Шуның өчен рәхмәт сезгә. Афәрин. Хәниф абый, менә сезнең тормыш юлыгыз турында сөйләшик әле. Сез үзегез кайда тудыгыз? Кем булып эшләдегез? Кайларда эшләдегез? Сорау арты сорау яудырыйм әле сезгә. Тудым Пермский крайда, Гаптыловда, 8 класска хәтле Гаптыловда тордык. Потом күчтек Стекловкага, анда ине магазинга кирде эшләргә. Магазин безнең авылда юк, поэтому күчеп киттек Стекловкага, анда ерак түгел. Укыдым Трунда, Трудовская средняя школада укыдым. Потом армияга барып кайттым, армиядан соң килдем монда, кунакка килдем. Екатеринбургка, Свердловга кунакка килдем да, шулай калдым кунакта. Менә үзенә җәлеп иткән инде сезне Екатеринбург шәһәре. Аңлашылды. Кем булып эшләдегез, кем булып эшлисез? Заводка кирдем эшкә, элек әйбәт заводка керәсең, сразу общежитие бирәләр. Заводка, моторный заводта эшләдем. Сначала слесарь был, потом балансировщик был, потом начальник планового диспетчерского бюро был, эшләдем. Уральская торговая компания Юмахста, анда 20 ел эшләдем. Анда 17 ел директорны йөрттем машинада. Һәм гармон һәр вакыт сезнең белән бергә булды. Үзем белән, җөйкенә гармон багажникка салам да үзем дә йөртәм. Пока без йөрдек Челябинск, Пермь, Тюмень, безнең анда филиаллар бар. Директор киреп китә, мин 1-2 сәгать мине может сама көтәргә. Мин әгәр менә Челябинскта әйбәт урын бар, кайда уйнап утырырга була.
анда барып келемін, бұланы сағат менен или мерге ошалтырата, менен ярты сағатына келді. Менә бит, сезнең димәк, җитәкчегезне көтеп утыра торган, гармунда уйный торган махсус шундый урыныңызда булган, Аллага шөкер, әйбәт кешеләр очрады. Бик шатмын. Бик канәгатьсез тормышыгыздан. Бик яхшы. Гармунга килгәндә кем өйрәтте сезне? Гармунны менә яшь чактан ук үрәнәсе килгән шундый теләгем бар иде. Худайга ялынып сораган идем, Ходаем, үрәнсәм бөтенсе дә уйнарым. Берсендә соратмас идем, ялындырмас идем, йырлатыр идем. Каналла, машалла. Менә где-то сага нейдә бер 8нче класстан или 7нче булган икән. Гармон күрдем магазинда. Анда интернетта тора идем турында. Инегә кайттым да ял көнне. Әтәй инегә гармон күрдем магазинда саталар. Алагыз әле дип. До этого еще белеки шокталганнар бер гармон. Алганнар без аны балалар белән разобрали, каждому по пикульке раздали. Анда тиргәделәр, все бүтәнче алмайым гармон дип. А менә 8нче класста или 7нчедә, не помню точно. Күрдем дә гармон görüp, алагыз әле гармон күрдем. Ладно, ярый, килеп карарбыз диде. Алар килделәр дә, алдык сарады гармон. Шуннан әкренләп уйный башладым. Минем ине әйбәт җырлый да, матур җырлый да. Ул җырлаган, ул җырлый. Анда кухняда җырлый, анда сепарация ортада. Шулай мин икенче якта бүлмәдә утырам, әкренләп подбираю, шулай. Аллага шөкер. Безнең үрәнергә бик үрәнәсе килә иде бу карга дип. Ну, булмады ни кружков, ничего не было. Белмәдә булмады шул. Үзегездән ишетеп, тыңлап өйрәндегез. Ничек тыңлыйм шулай. Ходай ничек биргән шулай. Иң яратып башкара торган нинди көй сезнең? Көйләр. Шушы көйне менә бер мәҗлескә барсам да, менә аны уйнамыйча калдырмыйм дип нәрсәдә бармы берәр бер көй? Иненең яраткан җырын йырлар. Нигезен яраткан. Алайса, рәхәтләнеп тыңлыйк. Бик матур. Бу әлбәттә инде безнең Сарман вальсы яңгырады. Искиткеч матур җыр. Ганиф абый, тагын бер сорау биргән сезгә. Гармун сезнең өчен ул нәрсә? Это моя жизнь, бөтен ничек әйтергә. Бөтен тормышыгыз. Бөтен тормышым. Минем өйдә целая коллекция гармошек. Шулаймыни? Ничә гармуныгыз бар? Бер 15 бар, я начал дарить внукка, внучка, племянница подарила, тоже выступает уже Ханты-Мансийский анда. Самый младший внукка тоже бирдем. Димәк, сез өйрәтәсез дә әле, гармунда уйнарга? Ну, өйрәтергә ярак торалар. Ну, үзләре племянница йөри, музыкальная школада уже на сцене выступает. Сездән күргән инде. Сезнең күреп, сезнең сәләтегезгә сокланып, шулай аның димәк, теләге уянгандыр. Мин алар севердан кайтканнар машина белән. Мин аларга бер гармонны подарил. Он это все, говорит, радиоларны магнитолу включать не будем. Хармисидне гармон это уйнатып алып кайтам ди. Гармон тыңлап кайтасың. Шулай булсын, кенә шулай гармон тавышы сезнең гаиләгездә, өегездә гел яңгырап торсын, Ханиф абый. Сезгә бары тик уңышлар телибез. Уйнагыз гармуннар тапшыруы Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән әзерләнде. Свердловск өлкәсе гармунчылары белән танышуыбызны без киләсе атнада дәвам итәрбез. Буңа шулар иде. Һәр барчагызга матур көн теләп, сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.